Аллах. Аллах Тәгаләнең иң бөек исеме. Аллах. Бу исем үзенә Коръәндә күрсәтелгән 99 исемен үз эченә алган. Ә без аны дөрес әйтәбезме, юкмы? Шуны карыйк әле. Гарәп телендә Аллах менә булай языла. Һәм менә монда ахырда нечкә укылышлы х хәрефе бар. Һәм без аны әйткәндә Аллах дип әйтергә тиешбез. Һәр вакытта да ахырда х хәрефе булырга тиеш. Әмма ләкин шайтан вәсвәсә кыла. Ул бит вәгъдә биргән. Уңдан да, сулдан да, алдан да, арттан да килермен адәм баласы янына һәм аларны адаштырырмын, юлдан яздырырмын дигән. Шуңа күрә ул инде кешеләргә адаштырыр өчен Аллах дигән сүзне Алла дип әйтергә вәсвәсә кыла. Алла. Кем ул Алла? Бу рус телендәге хатын-кыз исеме. Алла. Ә Аллах дигәндә аны ахырда йомшак әйтешле х хәрефе булырга тиеш. Әгәр дә бу хәреф әйтелмәсә, бу хатын-кыз исеме булып чыга. Менә бу х хәрефе ул асыл тамыр хәреф. Һәрбер сүзнең асыл тамырлары була. У каждого слова есть корень слова. И вот буква Х, последняя, это является корнем слова. Когда человек не проговаривает последнюю букву Х, говорит Аллах, тогда это слово имеет совершенно другое значение. Татарлар дуга кылганда еш кына шайтан вәсвәсенә бирелеп дөрес әйтмиләр. Без дуга кылганда Аллаһым дип дуга кылырга тиешбез. Я инде я Аллах, я Аллаһым, менә шулай. Ләкин кызганыч, менә бу х хәрефен чиреп калдыралар. Аллам дип әйтәләр. Аллакаем дип тә әйтәләр. Бу дөрес түгел. Х хәрефе чыгып калдымы? Димәк, бу исем инде Аллах исеме булмый. Бу бөтенләй аңлаешлы булмаган әйбер була. Шуңа күрә дуга кылганда Аллаһым, я инде Аллах, я Аллах, я Аллаһым дип әйтергә кирәк. Үзебезне тапшырганда без әйтәбез кайвакытны Аллага тапшырдым дип. Аллага. Ә кая х хәрефе? Юк, Аллага түгел, Аллаһка тапшырдым. Әгәр дә х хәрефе булмаса, бу инде тәвәккәл булмый, үзеңне Аллаһка тапшыру булмый. Бу менә бу Алла исемне хатынга тапшырган буласың. Бер безгә кайвакытны әйтәбез Алланың рәхмәте яусын. Юк, җәмәгать, Алланың рәхмәте түгел, Аллаһның рәхмәте яусын. Югыйсә, бу инде кешегә рәхмәт теләү булмый. Намаз укыганнан соң тәсбих әйтәбез. Тәсбихтә 33 мәртәбә зикрләр әйтәбез. Субханаллах. Менә күрәсезме? Ахырда нечкә укылышлы х хәрефе бар. Менә ул кызыл белән. Субханаллах. Ләкин еш кына ишетергә туры килә. Субханаллах, субханаллах. Юк, бу дөрес түгел. Аллах һәр кимчелектән пак дигән сүз субханаллах була. Х хәрефе булмаса, кем турында әйтәсез? Ул һәр кимчелектән пак дип. Һәм бу зикр кабул булмаска мөмкин. Һәм кабул булмый да диелгән китапларда. Әлхәмдүлилләх, мактау сиңа Аллах дип зикр әйтәбез. Һәм монда да ахырда х хәрефе бар. Х хәрефен әйтмәсәк, бул инде Аллаһка мактау булмый. Кыямәт көндә кеше бик күп зикрләрем бар дип сөенер, әмма ләкин аны зикрләре бердә булмаска мөмкин. Бу турыда китапларда язылган. Кеше аптырар, нишләп минем бердә зикрләрем юк? Мин бит көндә 100-әр, 1000-әр мәртәбә зикрләр әйткәнем дип. Әмма ләкин менә шушы х хәрефен әйтмәү сәбәпле алар кабул булмый. Мәшә Аллах. Монда да ахырда х хәрефе бар. Чиреп калдырга ярамый. Ә бу сүздә әле тагын 2 хата. Мәшаллах дип әйтәләр. Менә бу хәмзә чыгып кала. Менә бу чыгып кала. Бу да дөрес түгел. Кыска гына 3 сүздә 2 хата. Или, мәсәлән, менә мондай иншааллах. Монда да ахырда х хәрефе бар. Менә бит ул. Менә бит ул. Ләкин иншалла, иншалла дип кенә әйтәләр. Һәм монда да кыска гына 3 сүздә 2 хата. Беренчедән х хәрефен әйтмиләр, икенчедән менә моны әйтмиләр хәмзәне. Монда хәмзә бар бит. Иншаллах дөрес түгел. Иншааллах кирәк. Аллах теләсә дигән. Аннан соң инде Аллаһтан гафу үтенәбез. Әстәгъфируллах дип. Монда да х кирәк. Югыйсә бу Аллаһтан гафу үтенү булмый. Моны төшереп калдырга бер ничек тә ярамый. Менә бит х хәрефе.
дөрес итеп. Югыйсә, Аллаһ каршында гафу үтенмибез. Кем алдында үтенәбез? Үзебез дә белмибез. Кыямәт көндә барыбызның да гамәл дәфтәрләребез зикр белән тулы торсын өчен, һәр вакытта да бу һәм башка төрле зикрләрне әйткәндә, Аллаһ сүзе килгәндә, ахырдагы ха хәрефен төшереп калдырмагыз.